Шулай ук Түбән Камалылар да махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итү өчен берләште. Берәүләр җылы кием, башкалары назлы сүз һәм акчалата булыша. Өлкән буын вәкилләре дә үз өлешен кертәләр. Уйык башлар, бияләйләр бәйләп солдатларга җибәрә. Тулырак алдагы материалда. Туган тел турында җыр сузып, кул эше осталары җылы киемнәр бәйли, оек баш, бияләй, муенса, һәр күзәнәккә күңел назын истиләр. Солдатлар туган өй җылысын еракта да тыйсыннар дигән теләктә Лилия Әхиятдинова, хатын-кыз сугыш чоры баласы. Аның әйтүенчә, илдәге катлаулы чорда ярдәмнең зуры, вагы юк. Безнең әниләребез, әбиләребез шикелле без дә хәзер менә фронт өчен, безнең балаларыбыз өчен хәзер шушы эш белән шөгыльләнәбез. Чөнки аларга безнең җылыбыз шушы эшебез аша безнең җылылыгыбыз барып җитсен дип уйлыйбыз. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итү өчен ветераннар советы, хозяюшка клубы һәм Россияночка ансамбле вәкилләре берләшә. Кул эшләрен оста бикәләр табигый йоннан гына бәйли. Җепләрне үзләре сатып ала. 30дан артык пар оек баш инде әзер. Бу эш безнең өчен бүген бик мөһим, бик кирәкле. Чөнки менә без Мин бигрәк тә сугыш баласы, сугыш чорында туган бала, шуңа күрә минем өчен бигрәк тә якын. Оста бикәләр һәр җыелмага оек баш, бияләй, тәмтымнар һәм башка кирәк-яраклар сала. Көзге-кышкы чорда әлеге әйберләр аеруча кирәкле. Солдатларга җылы сәламнәр бик тиздән китәчәк. Альбина Вәлиева, Рафаэль Ракыпов, Татарстан хәбәрләре.